Сугыш аларның балачагын урлаган. Ил язмышы хәл ителгән елларда 12-15 яшьлек булган үсмерләр үз җилкәләренә төшкән барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен дип, ачлыгын да, ялаңгышлыгын да кичергән. Тормышны күрү язмасын, шундый тәштерәктәйбез. Әйләнгәннәр, зурлар белән бергә тормыш арбасын сөйрәгәннәр. Мөнира апа Мәрдәновага сугыш башланганда 14 яшь була. Аны авылдан 10 кыз белән Чиләбе хәрби заводына җибәрәләр. Андагы авырлыкка түзә алмыйча качарга уйлый кызлар. Олар белән качып чыгып киттек. Олар алакыллар. Олар мине ташлап качты. Мен урман юлынан корлар беткән инде. Урман юлынан, поезд юлынан кайтып булмый, тотып ябалар. Акча юк, бер нәрсә дә юк. Кайын берләр ашап, кишлеп чыккан туган сымырай берләр ашап, бер ай кайттым Чиләбедән җыю. Кайткач 4 айга төрмәгә. Төрмәдән чыгу белән Украинага алып китәләр кызны. Поездда үзебезнең район кызлары белән очраша. Украинада 2 елга якын санитаркаларга ярдәм итеп йөри ул. Немецлар утырган хатын шартлату кебек батырлыкларда кыла кыз. 12 ел комбайн колхозда да урдым. Әттәге түбәле комбайн түгел, кояшка пешеп кызуда. Аннан соң Сардарьяда мама урдым. Аннан соң стройкада скатырмалар. Как чатылда Загат зернада эшләдем әллә ничә еллар туры. Анда да комбайн белән урага чыктым, көзгә ипи китергәнче. Искәлмәт авылында туып үскән Гайша апа Карамуллинаның хезмәт юлы 13 яшендә колхоз умарталыгында башланып китә. Сугыш елларында Ижау якларында урман кисүгә, торф чыгаруга йөри. Сугыштан соңгы елларда колхозда бухгалтер була, почта бүлеген җитәкли. Мәлләтәмәк авылы кызы Нурдида апа Садретдинова да бик иртә җигелә тормыш арбасына. Башта әнисенә ияреп, басу эшләренә утауга йөри. Ondan soň indi özüm nagaçdan soraq qarağa qoya başladılar. Soraqlar qaradım. Kışlıqda soraqlar qaram deyilən prinsiplə geçib oturtalım. Üç sürələr ködə şaqlı savan qarmay başlağanca traktördə işlədim. Urbanğa җибәрделәр, bir neçə mərtəbə urmanda da эшләдем. Сугыш чоры балалары авыр эшкә генә түгел, юкка гына бирелгән каты җәзаларга да түзгән, чыдаган. Николай Герасимов әнә 12 яшь вакытта ЧТЗ тракторында прицепчик булып эшли башлый. Ялгыш төшеп калмасын өчен аны хәтта тракторга бәйләп куялар. Ындыр табагына алып барганда яшереп калган бер көлтә арыш өчен малайны 2 елга төрмәгә утырталар. Слоп соломы взял раной, и вот посадили, 2 года дали. Присидел от Соликамска 180 километров был. Авырлыкларга сынмаган ветеран булганына шөкер итеп, ил көннәргә иминлек теләп гомер итә. Очень большое спасибо. Благодарю. А я охота жить. Бог сказал, до 100 лет мы тебя дотянем. Әлфинур Ногманова, Ойрат Фазилов, Муслим телевидениесе.